Сәлем, шаяннар! Сәлем! Безне сагынып көткәнсездер. Әйдәгез тизрәк зарядканы башлыйк. Кунакларым белән таныш булыгыз. Адриана һәм Платон. Бүгенге зарядкабызның темасы йога. Әйе, нәкъ менә йога. Әйдәгез берничә күнегү ясап алыйк. Беренче күнегү агач дип атала. Кулларыбызны өскә күтәреп, уч төпләрен берләштерәбез һәм бер аякны икенчесенә куябыз. Шул позициядә 7-гә кадәр санаганчы басып торабыз. Аннары ял итәбез һәм янәдән башлыйбыз. Хәзер келәмчеккә ятабыз һәм кулларга таянып, гәүдәбезне күтәрәбез. Бу күнегү уртхва-мукха швансана дип атала. Телегезне сындырмагыз. Аяк тезләр келәмдә, аяк очларына таянмыйбыз. Аркабызны туры тотарга тырышабыз. Дуслар, тагын бер кызыклы һәм бик файдалы күнегү. Уштрасана дип атала. Татарча дию була. Тезләнәбез, кулларыбыз белән үкчәне тотабыз, күкрәк читлеген алга сузабыз. Дуслар, сезнең белән бик күңелле практика ясадык. Безнең белән көн саен тиз зарядка ясагыз. Сәламәт булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр хуш-хуш! Хуш!